Bizning татар халкы бик тырыш, бик булдыклы халык, уңган халык, әйеме? Үз тормышын көйли белә торган халык. Әмма безнең начар ягыбыз шунда, без бердәм түгел, дус түгел. Менә алып карыйк урысны, әйеме? Бөек урыс халкы бөтен халыкларны да унифицировать итеп, Русиялеләр дигән уникаль бер милләт ясап, йөзсез төссез бер генә телдә сөйләшә торган, бер генә динне тота торган милләт ясап, көчле дәүләт төзергә тели, әйеме? Büyük башкорт халкы татарны башкортлаштырып, үзенең санын арттырырга тели, әйеме? Алар үз милләтләрен кайгырталар, үз дәүләтләрен кайгырталар, үз мөмкинлекләрен арттырырга тырышалар шуның аша. Бары татар гына үз-үзе белән көрәшеп ята торган халык. Әйтик, күршесе кыйманы 2 метрлык төзегән икән, тегесе һич югы 5 сантиметрга булса да биегрәк төзи. Икенче күршесе инде 10 сантиметрга биегрәк төзергә мәҗбүр була. Шулай иттерә, бер-берсеннән көнләшеп, бер-берсе белән талашып, бер-берсен юкка чыгарып яшәргә тырыша торган, берсе башын күтәрә башласа, теге аягыннан сөйрәп төшерергә тырыша торган бер кавымга әйләнеп барабыз. Әгәр дә без менә бүгенге көндә безне 7 төрле халыкка бүлделәр дип әйтәбез икән, әйеме? Менә җан исәп алу бара, әйеме? 7 төрле халыкка бүлделәр, әйеме безне? Бер нидән, бер татардан ясадылар, мишәрдер, типтәрдер, анда Крешендер, Ногайдыр, әллә кемнәргә Кырым татарына, анда нигә Әштерхан татарына, анда Сибир татарына бүлгәләделәр, әйеме? Безне бүлгәләп бетерделәр, әллә ничә төрлегә бүлгәләп бетерделәр, әйеме? Менә шушыннан, шушы әйбердән ул каяндыр килеп чыккан бит, тиктималдан гына түгел. Беләсезме? Үзләрен тиктәрләр дип атаучы ниндидер бер төркем бар. Аларга күпмедер власть кирәк, әйеме? Алар үзләрен күрсәтергә телиләр, әйеме? Кемнәрдер үзләрен атыйлар, юк, без Казан татарларына бернинди катнашыбыз да юк, без Кырымныкылар ди. Элек безнең бер үк гәҗитләр, әйтик шул Гаспринскилар чыгарган вакыт гәҗите, без бер үк гәҗитне укып, бер үк гәҗитләрне укып яшәгән халык, әйеме? Бер үк телдә сөйләшеп яшәгән халык революциягә кадәр. Без бер халык булганбыз, әйеме? Нигә вакыт гәҗите чыккан шул бер үк телдә. Бүген безнең хәтта телләребездә дә зур аермалык бар. Анысы инде революциядән соңга теге төрек, фарсы, гарәп алынмаларын алып ыргытканнан соң калган тел инде безнең бүгенге телебез. Ул яңадан әкрен генә кайтарыла, әмма ул телне бик каты катлауландыра һәм гади халык инде аны аңламаячак. Шуңа күрә гади халыкка ул аңлаешлы телдә язырга кирәк. Ул төзек тел булырга тиеш, әмма ул аңлаешлы, ул аңлардай телдә язырга кирәк. Шуңа күрә ярар, анысына инде кайтып тормыйбыз, әмма бүлгәләгәннәр бит. Кемнәрдер үзләрен, әйтик, Әштерхан татарлары үзләрен әйтәләр, без аерым халык диләр, без диләр, Сибир татарлары әйтәләр, без аерым халык диләр. Үзләре китап сораган вакытта, әйтик, әйеме, дәреслекләр кирәк булганда, Казаннан алалар дәреслекләрне, моннан сорыйлар. Үзләре безнекеләр диләр, без аерым халык диләр, без аерым милләт диләр, һәм шулай язылырга өндәп йөриләр. Шушы группаларны Мәскәүдә, Төркиләрдә шуннан килеп чыга, тиктималдан килеп чыкмаган. Без үзебезне юк итүче, үзебез югалтучы, киметүче, азайтучы, әмма зур көчле милләт. Безнең кадәр көчле милләт юктыр да әле. Әгәр дә шуның кадәр гасырлар буе без инде 450 елдан артык үзебезнең дәүләтчелегебездән башка телебезне, динебезне, милләтебезне саклап яшибез икән, әйеме? Моны башка бер генә халыкта булдыра алмас иде. Бу без әйткән, мин әйткән сүз түгел. Моны Европадан килгән галимнәр әйткән халык. Татар халкы кебек изелүгә дучар булса, кайсы да булса халык, ул инде әллә кайчан юкка чыгар булыр, чыккан булыр инде. Әмма без көчле халык. Бәлки безнең шул индивидуалист булуыбыз, бәлки үзебез генә карап, шундый менә яшәүебез, үз гаиләбезне генә кайгыртып, кеше проблемасын нитмичә, милләт проблемасын уртага салмыйча яшәүебез, бәлки ул безне яшәтәдер. Бәлки без менә кичкенә генә әйме, Прибалтика халыклары әйме, татар хәтле дә юк. Алар тау битләренә 80-шәр, 50-шәр, 100-мең халык менеп әйме, хорлар җырлыйлар, әйме, җыелып. Син татар халкын җыеп кара әле шуның хәтле әйбергә. Әйме, җыя алмыйсың син аны. Бушка бәлеш бирәләр дисәләр, бу бәлеш ашаталар дисә генә киләчәк татар халкы. Менә шул ягы бар. Матбугат менә шушы таркау татар халкын берләштерү урыны. Бер милләт итү.